текке бурычлар или икенче мәктәп каршы алабыз. Дуслар, без финалга чыксак, безнең гомеребез үзгәрәчәк. Һәм без шуның турында җырлап китәсе идек. Без финалга чыксак, iPhone алалар әтиләр. Без финалга чыксак, Шалы юлларын рәтлиләр. Без финалга чыксак, Бүтән кычкырмый әниләр. Без финалга чыксак, Хорга кирпичи биләр. Без финалга чыксак, Камазда 5 көн эшлиләр. Без финалга чыксак, Зарплата евро бирәләр. Без финалга чыксак, Проект маршрутка 15 сум. Без финалга чыксак, Трамвай бөтенләй 7 сум. Без финалга чыксак, Яңа компьютер алалар, Без финалга чыксак, яңа телефон алалар, Без финалга чыксак. яңа кием алачаклар. Так, Шамил, тукта җитте. Без беләбез синең акчаң күп икәнен. Без финалга чыксак, Егә бирәбез 100 балга. Без финалга чыксак, Кайтам һәр көн мин авылга. Без финалга чыксак, Чәк белән мин чәй эчәм. Без финалга чыксак, Авылда аш җыелачак. Без финалга чыксак, Иртәгә яз килеп җитә. Без финалга чыксак, Укый башлыйбыз мәктәптә. Без финалга чыксак, Алга тыңлыйбыз дәрестә. Без финалга чыксак. Аны җиңәбез әлбәттә. Жюри әгъзалары, алыгыз инде безне финалга зинһар өчен. Сезнең алдыгызда үзенең музыкаль номеры белән Текәбришлар Квен командасы иде, рәхмәт. Набережно-Челнинский институт Казанского федерального университета – крупнейший вуз Закамского региона, один из лучших вузов Республики Татарстан, 46 специальностей и 125 направлений подготовки, а также насыщенная, активная и яркая студенческая жизнь. Набережно-Челнинский институт – твой лучший выбор. Кто подъехал? Принц на белом коне. Присаживайтесь. Зеленоглазое такси. Мы исполняем желание. Звони 79 99 99. Совсем немного анархии. Нарушение установленного порядка. И все вокруг повергается в хаос. Я носитель хаоса. И знаешь, что является основой хаоса? Это страх.